Көзілі көңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Hayırlı gün, hürmetli televizor qaravchilarimiz. Biluvizcha ham eshitib turuvizcha, bugungi Tuğan til dolqinlarinдағы көзге көз qarashib topshiruning shiratdagi chiqarilishini biz İhlas мәчетеннән sizga taqdim etamiz. Topshiruvni әзерләп алып бара Зифа Нагаева. Шундай рәхәт, иркенлек, шундай тын алышлары, сулыш алулар икенче булып тора гамәлдә бирегә килгәч, җаннарыбыз, күңелләребез җиһаннар белән тетрәндергеч тоташу тойган минутларда кунагымны да тәкъдим итәсем килә, ләкин әйтеп үтәсе килә. Рамазан айы айларының иң өстен айларының берсе буларак җиребездә хөкем сөрә. Һәм инде бу ай көннәре безне шәфкатьлерәк булырга, бер-беребезгә ихтирамлырак булырга, мехрибанлырак булырга, мохтаҗларга игътибарлырак булырга, авырлыкларда, кайгыларда, сагышларда түземлерәк, сабырлырак булырга өнди, чакыра, мөмкинчелекләр аша. Әйе, соңгы елларда, соңгы вакыт аралыгында мәчетләргә халык күмәр таләп тартылды. Дингә дә килде, халкыбыз сөендерә, мәчетләребездә азаннар яңгырап тора. Ләкин әле Рамазан айы буларак бу юнәлештә тәү адымнарын сынаучылар бар. Яшьләр арасында да бигрәк, һәм өлкән буын вәкилләрендә дә борчыган сораулары туып тора. Әледән-әле һәммәсенә ачыклык кертү ниятеннән һәм бүгенге бәйрәм көннәренең берсендә рәхәтлек кичү хөрмәтеннән кунагымны тәкъдим итәм. Ул инде сезгә күпләребезгә яхшы таныш Ихлас мәчетенең имам хатибы Альфред хәзрәт Дәүләтшин. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм хөрмәтле телевизор караучыларыбызга һәм Альфред хәзрәт сезгә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәмә Зифа, хөрмәтле телевизор караучылар, барчагызга да Аллаһның шексез рәхмәтләре, мәрхәмәтләре насип әйләсен. Шуннан да айларның султаны Рамазан айы дәвам итә. Инде барчабызга да Аллаһ Тәгалә шушы айларның бәрәкәтенә ирешергә, тоткан уразаларыбызны, кылган гыйбадәтләребезне һәм барча изгелекләребезне Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Бу матур ай турында мәгълүматлы, белешмәле булганбыз инде дигәннәр дә күп, диндә күптән булганнар. Ләкин минем әйткәнемчә, сораулар да күп. Әле генә якынлашкан, дин белән үзләрен бер юлда таныганнар, татып караганнар гына бар. Шуңа күрә мин инде беренче чиратта бәлки инде тарихына туктап китәрбез. Рамазан айының тамырлары кая барып тоташа икәнен дә тыңлап үтәрбез дигән нәүбәттә сезгә мөрәҗәгать итәм. Инде Рамазан айының фарызлыгы турында, әлбәттә, һәрбер мөселман өчен ураза тоту Рамазан айында ул фарыз гамәл, гыйбадәт, хәтта ислам динебезнең 5 нигезеннән 3-нчесе булып тора. Беренчесе аның иман, икенчесе намаз, закат һәм ураза. Инде 5-нчесе хаҗ. Аның тарихы дигәндә, әлбәттә, һәрбер пәйгамбәрләргә ураза тоту һәм аларның кавымнарына Аллаһ Тәгалә ураза тотуны фарыз кылган. Һәм инде Коръән Кәримдә дә пәйгамбәребезгә шушы аятлар вахи килгәч, Бакара сурәсендә башка кавымнарга фарыз кылган итергән кебек, сезгә дә иман итүчеләр, сезгә дә Рамазан айында ураза тоту фарыз кылынды. Бәлки сез тәкъвалы булырсыз дип Аллаһ Тәгалә боера безгә, барчабызга да. Инде моны безнең Рамазан айында мөселманнар уразасы ул инде шикле пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт кылгач, һиҗри 2-нче елында Шәгъбан айында ул фарыз кылына. Инде аңа хәтле пәйгамбәрбез Гашура көнендә уразаны тота торган. Һәм инде ул Гашура көне Мөхәррәм айында ул бер вакыйга белән бәйле пәйгамбәрбез Мәдинә шәһәрендә яшәгән яһудиләрне күргәч, алардан күргән алар ураза тотуларын һәм инде сораган, ни өчен сез
шушы Гашура көнендә ураза тотасыз дип. Һәм инде Яһуди кавымнары әйткәннәр, без шушы көнне Муса алейхиссаламны Аллаһ Тәала Фиргавыннан саклады, ул аның кавымын саклады. Һәм инде шуңа күрә шушы бөек вакыйгалар белән бәйле без ураза тотабыз дигән. Инде биянбарыбыз шушы сүзләрне ишеткәч, инде без дә Муса алейхиссаламның өммәтеннән, мин дә аның дәвамчысы дип, һәм безгә дә мөселманнарга Ашура көнендә ураза тоту тиешле дип, һәм инде без яһудиләрдән аерылып торыйк дип, Ашура көненә я бер көн алдан, я бер көн соңыннан мөселманнар ураза тота иткәннәр ул вакытта, һәм инде соңыннан Рамазан аенда ураза фарыз ителгәч, инде Ашура көнендә ураза тоту сөннәт булып, һәм инде ул өстәмә гыйбадәт булып кына кала. Сезнең белән очрашканда гади халык арасында күп аралашырга туры килә. Аларны борчыган сорауларны бирергә тырышырмын. Менә шуларның берсе иман, дин. Иманлы кеше, динле кеше. Менә бу ураза хакында, Рамазан ае хакында фикер йөрткәндә иң беренче шул алдында тора бу фикер. Ачыклап китик әле. Иман дигәндә, шуннан да безнең динебезнең, ислам динебезнең беренче нигезе ул иман, ул инде ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах сүзләре белән без аларны дәлиллибез. Димәк, без Аллаһтан башка аның барлыгына, берлегенә ышанабыз һәм сөйкле биянбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламның Аллаһның соңгы илчесе, соңгы биянбары һәм димәк ул соңгы биянбар булгач, Коръән Кәрим иң соңгы мөхәддәс китап Аллаһның сүзләре дип. Шуларны без йөрәгебез белән һәм телебез белән кабул итәбез. Әгәр без йөрәгебез белән, калбыбыз белән, телебез белән аны кабул иттек икән, димәк без мөселман. Инде без ислам динен кабул иттек икән, мөселман булдык икән, әлбәттә без инде Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, тыелганнардан тыелып яшәргә тиешбез. Һәм инде моны дин дигән нәрсә, ул әлбәттә дин аның тәрҗемәсе юл дип әйтеп була. Димәк, без әгәр йөрәгебездә иман бар икән, инде без менә динебез, шәригатыбыз кушкан кагыйдәләрне үтәргә, Аллаһ Тәгалә кушканча һәм сөйкле биянбарыбызның сөннәтенә тотынып яшәргә тиешлебез дигән. Бик хуш. Аннары Рамазан аеның үзенә уразага якынлашсак, ураза тоту кагыйдәләре бар. Үзенең бит инде үзенең генә кануннары бар дип әйтергә кирәк. Менә шул хакта дүйем алганда ураза тотуның мәгънәсе. Әлбәттә, фарыз дигәндә Аллаһ Тәгалә безгә аның төп фарызлары ашамаска, ичмәскә һәм җинси мөнәсәбәткә кылмаска, якынлык кылмаска. Һәм инде аның тагын бер фарызы ул ният булырга тиеш. Әгәр кеше Аллаһ ризалыгы өчен ул эшне кылмый икән, ул аш торугына булачак, чөнки димәк ул гыйбадәт итеп шутланмый, саналмый. Һәм димәк менә шушы тышкы фарызлары тиешле гамәлләр. Димәк, без әгәр уразаны тотабыз, безнең иң беренче без Аллаһ Тәгалә безгә аны кушкан, без аны үтәргә тиешбез дип, һәм ниятебез дә шулай булырга тиеш. Аллаһның ризалыгы өчен инде башка ниятләр белән түгел. Сәламәт ягыннан беренче урында алар түгел, Аллаһның ризалыгы өчен. Һәм караганда, димәк инде көндезге вакытта ул таң ату алдыннан һәм акшам вакыты кояш баюга хәтле ашамаска, ичмәскә, якынлык кылмаска. Моны шул тышкысы. Инде фәлсәфи яктан, инде мәгънәви яктан дисәк, әлбәттә, ураза ул бит ашау, эчү һәм якынлык кылу ул Аллаһ Тәгалә безгә халал иткән, ул халал нәрсәләр. Димәк, менә һәрбер кешенең ичендә нәфес дигән нәрсә бар. Инде русчаны әйбәдә төрлечә әйтеп була, ләкин нәфес инде без барыбыз да аны аңлыйбыз. Ләкин менә нәфесне тәрбияли торган вакыт ул әлбәттә ураза. Чөнки инде безнең нәфесебез һәр вакыт акылыбыз белән көрәш алып бара, акылыбыз белән аңлыйбыз, нәрсәдер кылырга ярамый, ниндидер яман хисләрдән, яман ниятләрдән, эшләрдән без акылыбыз белән аңласак та, нәфесебез кай вакыт аны әлбәттә җиңә, кай вакыт кына түгел, бик еш җиңә. Инде менә ураза тоту, ашамау, ичмәү, димәк, менә нәфеснең тәрбияли торган иң көчле ысуллары. Менә минем арада бергә аралашканнарым, әхирәтләрем, кардәшләрем арасында шундый сүзләр йөри бит инде, аралашабыз, сөйләшәбез.
Башында тотармын әле, азагында бер 3 көн тотармын әле, уртасында әлеге башланды гына бит әле, бер аратына тотып алырмын әле. Менә бу әйтемнәргә мин кабатлап таркаулатып әйтеп тормыйм, фикерегезне ишетәс килә. Фикерем, әлбәттә, dinimiz boyunca farz etilgan 30 kun yoki 29 kunlik Ramazon oylarida bular. Albatta biz tiyishimiz 30 kun tutarga. Lekin endi albatta biz yashagan jamiyatimiz boshqa tarbiya bilan bog'liq. Agar endi kishi bir qachonda ro'za tutmagan ekan, aning mana shu balakigina bilan nishkagina bir niyati bo'lsa ro'za tutarga. Aning uchun 30 kun bo'yi tutul bir qo'rqinish narsa etib ko'rinsa, albatta biz u vaqtda bir kun tutsang da yaxshi, 2 kun tutsang da yaxshi. Endi 3 kun bo'lsa da boshida, o'rtasida, ozag'ida hammasida albatta kishining demak Alloh rizoligi uchun Allah rizoligi uchun nimadir bizga ibodat niyati bor ekan, albatta uni qoplarga kerak. Күпме тота аласың, шул кадәрле яхшы. Шулай бит, шулай дип кабул итсеннәр әле менә. Һәм бар шулай гапләшеп әйтүчеләрдә үзләре бик гамәлдә диндә, ныклы диндә булганнар. Уразада тоталар, намазда укыйлар бит инде һәм әйтәләр. Аның ни файдасы инде сезнең менә безнең кебек намазда укымагач, ураза гына тотуыгыздан дигәннәргә хәзрәт ничек җавап бирер? Albatta, har birimizning aytib ketdik imoni bor. Agar biz musulmon ekan, bizning uchun namozi da, ro'zasi da, agar bizning maddiy yoqdan unda mumkinchiliklar bor ekan, zakat to'lovda, haj qiluvda, bu barimiz uchun da ul farz. Ham albatta halal ishlarni qiluv, haramdan saqlanuv, ul har birimiz uchun ul farz tegishli narsa. Demak, ul tegishli bo'lgach, agar kishi ro'zasi da, namozi da ul ayrim ibodatlar. Demak, kishi namozini o'qiyotgan, o'qirga tegish ham albatta uning savoblari yozilib bora. Agar endi u turli sabablar bilan, nindidir sabablar bilan hali namozni qilmay ekan, lekin ro'za tutar ekan, albatta u tutarga tegish. Kishi ro'zani tutar ekan, kimdir ona aytar ekan, namozsiz ro'za qabul bo'lmaydi, ham boshqa ibodatlarsiz ro'za qabul etmaykan, albatta u so'zlarga bek ishonib bormasga, bek e'tibor etmasga, chunki biz har birimiz Alloh qarshida o'zimizga hisob berashakmiz. Alloh taolaning marhamatida keng, shunga ko'ra Alloh qarshida har narsani qilamiz. Biz bitoni kishilar uchun, kim uchun bit qilmaymiz. Shunga ko'ra kishi namozni o'qimay ekan, qilmay ekan, albatta ro'zasini tutsin. Namozini o'qimay ekan, hajga borga niyati bor ekan, o'qshasi bor ekan, hajinda qilsin. Bu har bir narsa ul ayrim ibodat. Alloh bilishi. Алдан ук бирелә торган сорау кебек иде. Намаз укымаганнарда хаж кылырга да мөмкиннәр. Шулай бит? Albatta шулай. Albatta hajda endi namozsiz bo'lmay, unda baribir aning shartlari bor namoz o'qu. Hajga hazırlanganda albatta namozini o'rganmishi, uni hajning qoidalari o'tmish, chunki unda uning qoidalari bor, namoz o'qu. Shunga ko'ra, lekin ali kishi namoz o'qimasa da niyati bor ekan, hajga o'xshashi ekan, bu yil kelasi yilga haj qilar edim deb, albatta unday niyatni o'sha niyatni qoldirmishi, haj turida o'ylasin, hajni qilarga azarlansin, ham uning joyi bilan shunda namozida o'rganib boshlar ola bilsin. Бик четерекле мәсьәлә дип әйтер идем. Кешелектә ул четерекле булып килә әле ул садакалар. Менә бу садакаларның бирелү һәм бирү рәвеше, дөрестлеге, кайсы вакытта кем, ничек фаразлый, сездән ишетәс килә. Sadaqa endi albatta bizda odatda nimadir maddiy sadaqa turida bora. Endi Peygamberimiz aytadi, hatto yaxshi so'zda, yaxshi amalda, kulash yuzda butun narsa sadaqa bir-birimizga ham sadaqa bergiz desek Peygamberimiz. Albatta u yilmayib qarovda, motor ettirib isanlashuda, ko'rshilaring bilan, boshqalaring bilan ham albatta maddiy yoqdan da sadaqa beru. U Peygamberimiz ko'rkam odat deb bizga buyura ham, lekin bizga shunday urf odat etib shundan da kirgan. Turli majlislarda, turli choralarda sadaqa berishu, xayr sadaqa berishu, albatta uning bizning bir odat, shunday motor xalqimizning odati asrlar bo'yi kelgan bir yo'lga aylangan.
Ураза садақасы турында сүз барганда фидия садақасы тагын икенче төрләре аларның бит әйтеп куелган суммар рәвештә әйтелгәннәре дә бар. Менә шулар дөрес кылынырга тиеш дип уйлыйм мин. Алар да бар. Шуннан да ул да садакалар, әлбәттә, Уразаның Рамазан аеның фитр садакасы бар. Ул фитр садака инде иң яхшысы Рамазан аеның ахырында бирү, чөнки Рамазан аенда булган хаталарыбызны, ниндидер ялгышлыкларыбыз барыбер шул ук нәфис дигәндәй без аны барыбер җиңеп бетәрмибез. Ниндидер булган хаталарыбыз, ялгышларыбызны каплар өчен без фитр садакасын бирәбез. Аны мөмкин бирергә азык-түлек белән, ләкин инде шулай безнең Мөхтаҗларга мөхтаҗларга әлбәттә, һәм аның күләме инде шәригатьтә ул бирелгән, әлбәттә бер күләме бар. Аны галимнәребез, мөфтиләребез һәр вакыт күләмен һәрбер Рамазан аенда кабул итәләр, игълан ителә. Һәм инде менә быел, мәсәлән, ул матди яктан ярылрак кешеләр, алар фитр садакасын 150 сумнан 1000 сумга хәтле быел фитр садакасының күләме. Ураза тота алмаганнар, менә шул тота алмаган көнен ничектер каплап, үзе белән килешү төзепме садака бирсәләр, димәк, ул да кабул ителә. Андый юлы да бар. Әгәр инде кешенең сәламәтлеге бар икән, ураза тоту фарыз. Әгәр без үзебезнең ватаныбызда, туган шәһәребездә, авылыбызда яшәгән вакытта булган чакта безнең өчен фарыз. Әгәр инде без Рамазан аен каршылыйбыз икән, кайдыр сәфәрдә, авыр сәфәрдә, башка илләрдә, biz mümkün ул вакытта уразаны тутмаска, ләкин шушы тутмаган көннәр өчен Рамазан ае тәмамлангач, башка вакытларда без аларны капларга тиешбез, каза итәргә. Һәм инде шу төрле сәбәпләр белән, ширк сәбәпләре белән, хатын-кызларның мәсьәләләре белән булса, ул вакытта ураза тотылмый һәм шушы көннәр өчен ул ураза башка айларда тотырга, капларга аны кирәк, хәтта киләсе елның Рамазанына хәтле дип. Аннары тагын шундай кыскача бераз йөзгә елмаю йөгертә торганракта сораулары бар халык арасыннан. Инде көн дәвамында ялгышып кына китеп ашарга әзерләп йөргәнгә, ифтарга әзерләнгәндә, гаиләңне караганда, я бер кавым икмәк белән нәрсәдер кабып карау, яки су йотып алу, яки төнлә баш очында суың торганга өйрәнсәң, менә мәсәлән минем кебек яңгылыш кулың барганда хәтереңә төшеп кенә калу түгел, тотып яңгылыш кабып куйсаң, бу су капкансың икән, уразаң бузылды дигән сүзме? Онытылып, нәрсәдер ашалса, хәтта бер төшке ашны онытылып ашасаң да, әлбәттә ул вакытта ураза бузылмый. Менә без ашадык, иштик, шуннан бер ничәдер минуттан, сәгатьтән искә төшә, мин бит шунда үт ашаган идем. Димәк, ул шундый вакытта онытылып булса, ул ураза бузылмый, һәм инде Пәйгамбәрбез әйтә, менә ул андый кешене, андый мөселманны Аллаһ Тәгалә үзе ашаткан дип. Әгәр инде онытылып авызга капсаң һәм шул ук вакытта искә төшсә, инде искә төшкән вакытта авызыңнан чыгарсаң, бузылмый. Ләкин искә төшеп капсаң, уразаң бузылган. Онытылган бу. Менә онытылып авызыңа каптың, ләкин шушы мизгелдә исеңә төшә уразада. Ләкин капсаң, инде бит исеңә төште, шушы вакытта капсаң бузыла. Ләкин ул вакытта бузылса да, ул көн өчен Рамазан ае биткәч уразаны тотарга кирәк. Ләкин шушы көнне, менә ураза бузылган көнне, димәк шуннардан соң ярар буздым инде, хәзер рәхәтләнеп башым дип түгел, тәртибе буенча динебездә дәвам итәргә кирәк. Ашамыйсың, ичмәйсең, уразаң ул көнне шутланмый, саналмый, ләкин кичкә хәтле, акшамга хәтле барыбер ашамыйсың, ичмәйсең. Чөнки динебезгә хөрмәт ягыннан, тәртип ягыннан шундый. Әгәр инде кеше үз теләге белән бозса уразасын, бер сәбәпсез, ул бит әле сәбәпләре була. Мәсәлән, сәбәп белән бозсаң, төрле шир белән бәйле, дару белән бәйле кирәк икән моны бозарга, ул вакытта сәбәп белән бозсаң шулай ук. Ул бер бозыла, ләкин Рамазан ае тәмамлагач бер көн артыграк тотасың шушы тотылмаган көн өчен. Әгәр инде үз теләгең белән, ихтыярың белән аны бозсаң, бер сәбәпсез,
ул вакытта кафарат дигән бар. Мәсәлән, ул бер көн генә җитми, шушы бер көн өчен син махсус аны шулай быздың икән, ул бер көн өчен Рамазан ае тәмамлангач 60 көн бер көн туктамыйча тотарга тиеш. Шул ук баягы алдарак әйткән сорауга килеп теркәлә бит. 3 көн бер атна гына тотып алам дигәннәр, сез әйткән әле мин сүзен хәтердә калдыра алмадым. Шул гамәлдә шул сүзгә керә. Димәк, ул барыбер соңадан тутмаса, тулыландырмаса, 30 көнлек Рамазан айын 3 көн бер атна аның анда ничек дип әйтим җыелмый. Җыела килми аның саваплары. Алла кабул итми булып чыгамыни монда да. Менә бу ике Менә чиракта. безнең Ханафи мәзһәбебездә гыйбадәт ул тулысынча Рамазан ае гына түгел, һәрбер көн аерым гыйбадәт. Шуңа күрә һәрбер көнгә аерым ният кылырга кирәк. Ул менә Рамазан аеның башында түгел, мин ният кылдым 30 көн буе ураза Сәхәрдә әйтегә бит. Әйе, түгел, һәр көн без иртән аны ният кылырга тиешбез. Сүз белән, тел белән генә әйтү түгел, җитә күңел белән без үзебез шуны ният кылсак. Чөнки Рамазан ае ни өчен һәрбер ураза аерым гыйбадәт? Чөнки шулай төрле сәбәпләр булырга мөмкин. Рамазан аенда бигрәк хатын-кызларда алар ул кайсыдыр көннәрдә тотмыйлар икән, ул бит димәк шушы бер айга ният итә алмый. Димәк, менә шушы нәрсә, һәр нәрсә ният белән бәйле динебездә. Менә кем Рамазанны тотмады ай буе дип әйтәбез бит инде. Ул бит ниятне кыла шушы бер көнгә генә. Я шушы һәр көн шушы 3 көн дәвамында тота икән, ул һәр көн шушы ниятен кыла. 4нче көнгә ул ниятен кылмый. Кылмаган әле. Әгәр ул ниятен кылмады икән, димәк ул уразасын бузмады. Кайбер дин галимнәрнең карашы башкача бар, ләкин моны традицион караш шундый. Әгәр чөнки без әйтеп киттек иң башта, уразаның фарызы ният булырга тиеш. Әгәр ул иртән ниятләмәде икән ураза тотарга, һәм тотмады аны, димәк аның нияте юк иде, ул боза алмый ул ниятен. Шуңа күрә кафарат та юк. Ә инде әлбәттә, әгәр инде ул менә Рамазан аенда бер көн, 3 көн яки 4 көн тотты икән уразасын, башка көннәрен тота алмады, ләкин Рамазан ае беткәч, ниндидер хисләр белән, ничектер үкенсә, шунда тотарга булган икән, нәрсә эшләргә дип, әлбәттә, мөмкинчелеге булса, шушы калган көннәре өчен шулай каза итеп уразасын тота. Сораулардан тагын шулай ук күпләр арасыннан ишетелгәннәрнең берсен бирәсе килә. Җылырак якка, халыкка, күңеленә якынрак якка йөгеригәле. Альфред хәзрәт, менә үзара сөйләшәләр дә әйтәләр. Син ябыктыңмы? Мин ябыктым. Мин ябыкмадым, мин киресенчә ябыкмадым. Өченчесе әйтә, соң син төн буена ашадыңмы бит инде? Син көнне төн белән генә алыштырдың бит инде. Менә шушындый сөйләшүләр бар. Ябыгу турында бәлки үз фикерегезне кыскача булса да ишетербез. Һәм инде менә бу бит инде нәфсе белән ихтияр көчеңне үзеңнең сынап карап, нәфсеңне бая әйткәнчә акылың белән нәфсеңне тота беләсең икән, димәк син үзең алып барасың, кайсы телисең икән ябыгу ягына. Төнгелеккә ашау мәсьәләләре белән бәйле, тагын мин теге көндез ашамаган вакытны төнне тутырып куйыйм әле дигәне бит инде, ансы әйтеп тә тормастан соңдан инде 3 нокта гына куйып сезне ишетик. Инде ураза тотышуга төнгө вакытта Нишләсә күпме генә ашаса да ярый, чөнки ул хәләл нәрсә. Ләкин инде үземнең тәҗрибәдән дә әйтеп, менә еллар дәвамында бит төнне буе бар ашап булмый. Бигрәк тә менә җәй көннәрендә, әгәр 19 сәгать тоткан вакытларыбыз да булды, инде ай дәвамында 19 сәгать буе ашамыйча ураза тотып, теләсәң дә төнне ашап булмый. Ничек кенә теләсәң дә ул барыбер ашап булмый. Шуңа күрә инде әлбәттә кешенең тормышы төнне ул барыбер йоклыйсы да килә, бер башкасы да бар инде. Көлеп дигәндә, шуннан да ул сүздә генә, ләкин ул теләсәң дә, әлбәттә бардыр инде шундый кешеләр кемәше. Сәхәрдә дә беренче көннәрдә шулай тиешле кебек сәгать шалдырагач торып утырып, ниятеңне ниятләгәнче бит инде авыз ябар алдыннан ашап калыйм әле дип. Икенче көннәр, өченче көннәрендә алай ашыйсы да килми бит ул. Суны күбрәк йотып, чәйне күбрәк капкалап каласы килә. Менә шул яктан сорыйсы килә сездән, ашау режимы ниндирәк булса яхшы була уразада? Хәзер инде медицина ягыннан да төрле фикерләр, YouTube'та да инде күп кенә мәгълүматлар бар.
Әлбәттә, инде Пәйгамбәрбез кушканча сәхәргә торырга кирәк. Чөнки Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйтә, сәхәрдә бәрәкәт бар, сәхәргә бер йотым су ичеп алсагыз да ул бәрәкәте бар Рамазанның. Шуңа күрә иң хәерлесе, менә инде хәзерге вакытта иртәнге 5ләрдә ничек кенә кыен булса да барыбер иртәнге сәхәрдә уянып, бер стакан су ичеп булса да, бер җимеш капсагыз да, әлбәттә ул хәерле. Барыбыз да беләбез. Чыннан да ул көндәлек дәвамында иртән күпмедер күләмдә су ичсәң, әзрәк ашап алсаң, ул барыбер аның уразаны тотарга җиңелрәк. Һәм инде димәк Аллаһ Пәйгамбәрбез әйтә, бәрәкәте дә бар. Һәм кич белән шулай ук, әгәр шулай гына без бит динле, иманлы дип әйтеп киттек, әгәр русчаны практикующий мусульманнан, динне тотучы кешеләр булса, мусульманнар, аларның гадәттә Рамазан аеның тәртибе иртән инде сәхәр ашап, шуннан соң иртәнге намазны укып, көн дәвамында хезмәт итеп, кич белән ифтар ашын ашагач, ул бит әле менә Пәйгамбәрбез әйтә, ул бит акшам намазы белән ифтар бергә килә. Башта авыз ачыгыз, ифтар ашын ашагыз. Инде бездә гадәттәгечә без я финик белән, я су белән, ниндидер җимеш белән авыз ачабыз да, ифтар ашын ашыйбыз да, шуннан акшам намазын укыйбыз. Шуннан соң гына ниндидер ашлар, башка ризыклар тукланабыз. Димәк, менә мусульманның үзе дә ул режимы. Су ичтең, организм әкртен генә өйрәнде, намазын укыдың, шуннан соң гына ашыйсың. Шуннан әле бит сагат ярым үткәч 5нче намаз ястү намазы бар һәм Рамазан аенда гына кыла торган таравих намазлары бар. Гадәттә инде барча мөселманнар, әле менә безнең мәчетебездә дә, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләһ, шыгрым тулы мәчетләребез, кич белән бөтен халык, мөселманнар агыла мәчетләребезгә таравих намазын укырга. Әле ул 1 сагать дәвамында ул намаз укыла. Ул шуннан инде өйгә кайткач, бераз чәй ичеп ятасың инде, менә иң яхшы режим шунысыдыр дип уйлыйм инде. Инде әлбәттә ниндидер хәзер витаминнар да, биодобавкалар. Мин инде үзем алар белән ничек тә кулланганым юк. Анда ниндидер тәҗрибәм дә, кемдер өйрәтерлек мөмкинчелегем дә юк. Ләкин менә шушы мөселман кешенең режимы, намазы белән, уразасы белән, ифтары белән, сәхәре белән ул үзе кешене тәрбияли һәм бик җиңел генә ул уразаны. Ашказаннар эшчәнлегенә дә әзерләү бара кебек, намаз белән намаз арасында. Әлбәттә, 1 сагать таравих намазын укысаң, әлбәттә аның хәрәкәтләре дә бар, вакыты, ул бөтен нәрсә инде ифтар ашын ашагач җиңеллек тә килә һәм азак та төрле яктан. Әлбәттә, ул дини яктан да, иман ягыннан да, әлбәттә, гыйбадәт ягыннан да ул кабул ителә һәм әлбәттә физик яктан да, рухи яктан да аның файдасы бик зур. Ифтар дигән сүз үзегез әйттегез. Мин әлеге минутта шул ифтар мәҗлесләре хакында сүз алып бармактамын. Ифтар башка Коръән ашларынан караганда, аларга бүген кагылышлы сүзләр әле күпме сөйләргә була, ләкин без бүген Рамазан ае турында булгач, ифтар ашы турында. Аның үзенең генә кагыйдәләре, үзенең генә ниндидер яклары бардыр, юллары үткәрү, уздыру буенча, ләкин менә минем аралашканнар арасында шундый сорау туа: хәер таратыргамы, садака таратыргамы, ифтар вакытында кемгә бирергә, ничек бирергә, бүләкләргәме килгән кунакларны? Менә шул сорауга бик күпләр, мин уйлыйм, җавап көтәләр. Әлбәттә, ифтарның Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйтә, ураза тотучы да һәм ураза тотучыны ашатсаң, савабы ул бер була, хәтта кимеми шунардан. Шуңа күрә әлбәттә ул хәерле менә садака турында без әйтеп киткән, ул да садака, әлбәттә, мискиннәрне дә һәм гомум факирлар булмаса да, ләкин ураза тотучы мөселманнар булса, аларны ашату, аларның күңелләрен күрү, бергә аралашу, ул бик күркәм гадәт һәм әлбәттә ул савабы да бик зур. Шуңа күрә шуннан да ифтар ашларын үткәрергә мөмкинчелек булса, әлбәттә аларны үткәрергә кирәк, чөнки Рамазан аенда һәрбер гамәл, һәрбер гыйбадәт, яхшы эш, ул аның саваплары өстәмә күбрәк языла. Һәм төрле хәлләр була, чыннан да менә ул бит кемдер 7-40 елы үткәрә, ул Рамазан аена туры килсә, инде без һәр вакыт тәкъдим итәбез, әлбәттә көндез андый ашларны үткәрмәскә, чөнки Рамазан аенда көндез Коръән ашу бергәрәк үткәрү һәм бер яктан дини йола үткәрәм дип
киресенчә дингә каршы нәрсә белән шөгыльләнү, ул инде динебездә әдәпсезлек дип шутлана. Шуңа күрә, әлбәттә, әгәр инде ел 40 көннәр җиделәре туры килә икән Рамазан аена, иң хәерлесе кич белән ифтар ашына кунакларны җыеп, анда инде теләк булса, кемнедер мөмкинчелеге булса, һәм инде күңел шәрифенә баглы дибез һәр нәрсәне, ул вакытта хәер садака тарату да бик күркәм. Инде ифтар ашларында гадәттә инде андый гадәт юк, чөнки ифтар ашы белән ашату ул үзе ризыкландыру, кунакларны җыю, ул үзе садака бирү бит инде шуны. Теләге булган кеше тарата ала. Теләгән кеше әлбәттә тарата ала, төрлечә бүләкләр бирелгән мөмкин. Ул бит садаканың акча белән яки чәй, сабын белән генә түгел. Мөмкин менә Рамазан аенда каядыр дини китаплар алып, ниндидер дугалар китаплары, шулай өләшү, тапшыру, чөнки әлбәттә ул гыйлем алуда вакыты, Рамазан ае ул Коръән вакыты. Инде дини китаплар әгәр бүләк итеп таратылса, ул да бик күркәм. Ифтарларга кагылышлы булмаса да, Коръән ашларына кагылышлы бик четерекле сорауларның берсе, бик күпләрне дулкынландыра, җавабы юк кебегрәк тоелганнар бар. Шәхсән мин үземдә. Сез килешәсезме Коръән ашларында күмәртәләп бөтен халыкның хуҗа-хуҗабикәләрдән тыш чиратка басып, ипигә торган кебек чиратта торалар алар. Әлбәттә, бик күңелләре хушлансын өчен, дөресме, дөрес түгелме икән шул? Халкыбызда гасырлар буе килгән ул гадәт, әлбәттә, без бит инде безнең хукукыбыз андый юлларны бозарга мөмкинчелегебез юк һәм тиеш тә түгел. Мин инде үземнән чыгып, әлбәттә, мәсәлән, 80нче еллар азагында 90нчы ел башында әле Уфада бердән-бер мәчет иде, күп кенә шәһәрләрдә, авылларда бөтенләй мәчетләр юк иде, дин белән бәйле бердән-бер урын иде ул шушы Коръән мәҗлесләре. Һәм балалар өчен дә, олылар өчен дә шунда хәзрәтне күреп буладыр, шунда Коръән аятларын тыңлап, ниндидер нәсихәтләре тыңларга, һәм инде әлбәттә менә шушы садаканы өләшү, хәер тарату дигән гадәт, ул бит безнең динебезне саклаган ул мәҗлесләр. Һәм шушы тәртиптә шулай итеп аны үткәрү ул саклаган. Шуңа күрә әгәр инде ул менә динсезлек чорында да шушы гадәтләр безнең динебезне саклаган икән, безнең хукукыбыз аңа каршы чыгарга әлбәттә. Димәк, күпме таратсалар да үз ихтыяры. Әлбәттә, шундый шул халыгыбыз шундый. Әлбәттә, хәзер инде һәр нәрсә үзгәрә бит. Әлбәттә, менә элек 307-се карарга бик тугры, мин әле бала чакта истә, аны түгел көнен күреп, шутлап, көнен дигән генә үткәреләдер. Ләкин бүген күрәбез, инде ул 307-се дә бик ихтибар итмиләр, 307-се дип үткәрәләр, ләкин ул 2нче көне булырга мөмкин, 4нче көн булырга мөмкин. Шулай хәер садака күп кенә хәзер төбәкләрдә ничектер хәер садакаларны җыеп, мәчетләргә тапшырыла, башка ниндидер изгелеккә. Шуңа күрә ул заманасы үзгәрә, ул фарыз булмаган нәрсәләр, ул чорына карап, вакытына карап, халкына карап, кешесенә карап үзгәрәчәк ул. Тапшыруда әйтерләр, шундый матур итеп сөйләшү булды, шундый Альфред хәзрәт белән очраштырды, без көткән сорауларга җавап алынды, үзе турында бер сорау да бирмәде дип. Мөхәммәд Галләмнең бер очрашуда әйткән сүзе хәтеремдә калган. Альфред Әмир улы кичкенә чагында укыганда мәктәптә бер килгән иде мәчеттән, шуннан ул бездә калды. Гомумән безнең күркәм, хөрмәтле хәзрәтебез ничә яшендә дингә тартылуны сизгән һәм кайдан аңарда шундый тәрбия дисәләр һәм гомумән дингә килгән, үзегез белгән вакыттан алып ниләр әйтер идегез? Бу бик кызыклы безгә. Гаиләбездә дини тәрбия балачактан бар иде. Шуннан да инде минем әни ягыннан да, әти ягыннан да, әти ягыннан минем картатай, Гафури районында Ялгыз авылында 90нчы елларда имам хатиб иде, һәм инде без җәй көннәрендә без авылда булган вакытта безнең өчен бер гадәти күренеш иде. Картатайның намаз укуы, намазлык, төбәттәй һәм башка бөтен инде төнне Рамазан айларында мин истәлем, шушы Кадир кичләрендә төнне безне уяталар иде. Бәлки башка гаиләләр өчен ул бәлки гадәти күренеш түгел, ләкин мин шуннан да шушы гадәттә, шушы тәртиптә үстем. Инде башкалардан нәрсәдер белән аерылып түгел, ләкин менә авылда Картатайда имам хатиб һәм инде Уфада минем нәнә иде, шушы Коръән мәҗлесләре һәр вакыт шушы мөхиттә яшәдем. Хәтта әти минем
бик дус иде Башкортстанның беренче мөфтие Нурмөхәммәд хәзрәт белән, әни ягыннан Талгат хәзрәтне мин бала чактан истәләр, Коръән мәҗлесләренә, шулай ничектер ул менә шушы тәртиптә тормыш барды һәм әле ул вакытта 90-нчы елларда диндә булучыларның, намаз кылучыларның бер-беребезне әле исеме белән дә беләдерик, йөзеннән дә әле ул вакытта санаулы иде, әле җәмәгать һәрбер мәчетләрдә аз иде һәм әлбәттә Аллаһка шөкер хәзер инде ул исемнәр берсендә бик әзләрен беләбез һәм менә шушы гадәт белән һәм инде мин 6-7 яшьтә әле ул вакытта Тукай мәчетендә балалар өчен беренче курслар ачылган иде, анда да укып алган идем һәм ничектер ул гадәти күренеш иде менә безнең гаиләдә. Инде үзем өчен эшли башлагач 2005 елда хаҗ кылганнан соң инде 5 вакыт намаз укый башладым. Булай инде элек-электән гаит намазларына, бәйрәмнәргә, җомгаларга әти белән дә безнең гадәти бер күренеш иде. Һәм әйтәсе килә, сез бит әле бу хезмәттән башка бик җитди вазифада. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллегенең җитәкчесе дә. Икесен бергә алып барулары авыр түгелме? Шушы ике вазифа бер вакытта туры килде. Ихлас мәчетенә 2019 елдан башлап булса, 2020 елдан башлап бөтен дөнья татар конгрессының вәкиле булып хезмәт итәм. Ләкин инде һәр нәрсәне Аллаһ Тәгалә бирә, мөмкинчелекләр ача. Мин инде уйлыйм, ул ике вазифа ул бер төрле дип тә уйлыйм, чөнки бер юнәлеш барыбер халкыбызның бөтен мәдәни гореф-гадәтләре, тәртипләре, бөтен нәрсә безнең динебезгә нигезләнгән. Хәтта инде менә соңгы вакытта русча дигәндә духовный нравственные ценности күп, аның турында күп әйтелә һәм хөкүмәт ягыннан да, дәүләт ягыннан да безнең татар халкы өчен бөтен шушы рухи кыйммәтләр, алар барысы дин белән бәйле. Шуңа күрә әгәр инде без чыннан да үзебезнең милли кыйммәтләребезне ничектер милләт өчен дигәндә ниндидер хисләребез булса, алар бер ничектер диннән аерыла алмыйлар. Инде дә гаиләгездә 3 берсеннән-берсе матур балакайлар үсә, алар да дингә тартылып үскәне күренеп тора бит инде, шулай бит, сизеләме? Аларда тәрбия шынчында алып барыламы, әллә инде үрнәгегездә генә алар менә сезнең арттан атлыймы? Балалар безгә тәрбия, дини тәрбия дә бирергә тырышабыз, әлбәттә әхлакый ягыннан һәм әлбәттә кызганычка каршы дини гыйлем бирүгә, дини тәрбия бирергә вакытта калмый. Ләкин үрнәгебез булса да, әлбәттә ниндидер идәрә булган тәртип, юнәлеш белән инде барыбер алар чын мөселманнар булып тәрбияләнер дип үмитләнәбез. Ерактан гына үрнәк дигәндә күзәтеп, сезнең белән аралашулардан Хәләл Җефетегез Чулпан белән менә шушы аралыктагы ахаң, матурлыкның ерактан сизелеше бар. Шуңа күрә бердә яхшы булыр дип шанасы килә. Шундый матур аралыкта сөйләшү булды, әңгәмә кырылды. Бигрәк тә аеруча Рамазан аенда бер көнен сайлап, безгә шундый игътибар бүлгән өчен, безгә вакыт бүлгән өчен бөтен булган тамаша кылучыларыбыздан, мөселман кардәшләребездән, телевизор караучыларыбыз исеменнән зур рәхмәт әйтәбез сезгә, Альфред хәзрәт. Һәм инде әйтеп калдырыр матур теләкләрегезне Рамазан аенда үзегезнең тавыш белән ишеттереп тә үтәсе килә. Алда безнең белән янәш булучыларыбызга. Сезгә бик зур рәхмәт. Мәчетебезгә килеп шундый матур тапшыру әзерләгәнегез өчен һәм әлбәттә халкыбыз бик динле халык, бигрәк тә Уфа мөселманнары, инде без Ихлас мәхәлләсендә хезмәт иткәндә аны һәрвакыт сизәбез. Халкыбызның ярдәмен дә, игътибарын да, ихтирамын да динебезгә һәм әлбәттә халкыбызның әйтеп китүебезчә бөтен нигезе дин белән бәйле. 1000 еллык тарихыбыз, дини тарихыбыз бар. Һәрбер телебездә, гореф-гадәтләребездә, мәдәниятебездә, ризыкларыбызда бөтен нәрсә динебез белән бәйле. Шуңа күрә әлбәттә бигрәк тә киләчәк буыннарыбызны, балаларыбызны дини тәрбия биреп, әлбәттә бик игътибар итәргә аларның киләчәгенә һәм инде барыбыз өчен дә бөтен илебездә, шәһәрләребездә, бөтен галәмдә Аллаһ Тәгалә тынычлык насыйп әйләсен, иминлек насыйп әйләсен һәм инде барыбыз өчен дә иң мөһим булган динебез Аллаһ Тәгаләнең кушканнар үтәп һәм сөйкле пәйгамбәребез
Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламның лайыклы өммәте булып бу дөньяда яшәргә насыйп әйләсен. Mübarek ay, izge Ramazanda kabul bulsun barlıq dilekler. Saf көңелләр белән, бәхет сәгадәттә, иман белән типсин йөрәкләр. Җаннарыбыз тыныч, ил көннәребез имин, сәламәтлекләребез нык булсын, туганнар. Бергә булган сәгать минутлар өчен рәхмәт сезгә. Әлегә хуш булып торыгыз, ләкин әйтеп үтәсем килә. Бүген очрашуда Ихлас мәчетеннән имам хатиб Альфред хәзрәт Дәүләтшин кунакта булды. Әгәр дә күзгә күз карашып тапшыруларын карыйсыгыз килә икән, әледән-әле YouTube каналында Зифа Нагаеваның шәхси битендә кунакта була аласыз.